Minem Alsu Ахматова Геннадьевна. Мен өзімнің презентацияны тұрмыш хикаямнан башлайсы келген еді. Çünkü benim тұрмыш хикаям тіл үйрену, тілні сақлап қалу һәм күп тілі белән бик тыгыз элемтәдә. Мен Шаһабетдин Мәшәнисендәге 2-нче татар гимназиясендә укыдым. Бездә күп фәннәр татар телендә укытылды. Шуңа күрә 11 ел дәвамында мин 85-90% белемемне татар телендә алдым. Шул вакытта без гарәп телен өйрәндек, ләкин мәктәпне бетергәч тә минем кызганычка каршы гарәп телен кулланырга мөмкинчелекләр булмады. Шуңа күрә ул хәзер бары тик укый белгән хәлләр генә калды инде. Шуннан соң мин күчтем Казан дәүләт университетында һәм анда өйрәндем роман-германский филология телләр өйрәндем, инглиз теле һәм испан телләрен өйрәндем. Анда минем өчен бик зур культур һәм тел шок булды, чөнки барлык фәннәр барысы рус телендә иде. Иң гади аралашу формалары, мөрәҗәгать итү һәм башкалар миңа рус телендә бик авыр бирелде һәм беренче 2 елны рус телендә өйрәнергә, инглиз телендә өйрәнергә һәм икенче тел буларак безнең испан теле булды. Һәм испан телен өйрәнергә миңа бик катлаулы иде. Терминология, бер-бер белән аралашу һәм алар миңа бик күп кыенлыклар, теге фән буларак кына түгел, миңа аралашу һәм башкалар башка яктан миңа бик катлаулы иде. Шуннан соң мин испан телен өйрәнә башладым 2-3 курстан. Һәм испан телен һәм инглиз телен без параллель рәвештә өйрәндек, чөнки безнең бу бик программага бәйләнгән булган иде. Аннан соң мин бардым Комплутенс университетына, Испанияга испан теле укытучысы буларак өйрәнергә, һәм шуңа күрә минем испан теле белеме инглиз теле белән бик бәйле рәвештә алып барылды. Шуңа күрә миңа хәзердә испан телен һәм инглиз телен кушып сөйләшергә байтак җиңел. Аннан соң минем өчен яңадан бер бик кызыклы күчеш булды дип әйтергә була. Мин киттем Америкага магистратурага укырга. Һәм яңадан бөтенесе бары инглиз телендә генә. Мин бер терминологияны да белмим. Мин укыдым инглиз теле филологиясе белгечлегендә һәм Аристотельләрне фән буенча бөтенесе инглиз телендә булган иде. Һәм миңа яңадан 1-2 ел бик катлаулы иде. Кешеләр белән аралашырга иң гади академик вокабуляр миндә юк иде. Ничек дәресләргә язылырга, нинди сораулар бирергә, барысы да инглиз телендә булган иде. Шуннан соң мин укуну дәвам иттем. Мин 1 елга кайттым Казанга, медицина университетында һәм кайда эшләдем, һәм кире киттем Америка Кушма Штатларында аспирантурага укырга Пирсбург университетында. Һәм гомумән мин Америкада шулай 10 ел йөрдем. 19 яшьтән алып 29 яшькә кадәр мин иң кимендә 4 ай, иң күбендә 10 ай Америкада яшәп тордым. Яисә мин эшләдем, яисә мин укыдым. Һәм соңгы 10 ел дәврендә мин күбесенчә бары тик инглизчә генә сөйләштем. Һәм әнием белән генә татарча сөйләштем. Һәм гафу үтенәм, минем хаталарым булса, сөйләм телемдә шуннан гыйбарәттер, чөнки чынбарлыкта мин бүген бу презентацияга килгәндә фикерләр килдем, әйтәм, бу бит минем гомеремдә беренче татар телендә биргән презентация. Мин бит мәктәптә укыганда татар телендә укысам да, без презентация ул вакытта эшләмидек. Һәм башка меңләгән минем презентация инглиз телендә мин иң күп презентацияләр, 60-тан артык презентация, конференцияләр, төрле чараларда катнашып, рус телендә кимрәк, рус телендә миңа барыбер авыррак презентацияләр ясарга. Менә хәзер башлап җибәрәм инде татар телендә презентацияләр бирү. Менә хәзерге вакытта мин халыкара мөнәсәбәтләр бүлеге мөдире булып эшлим һәм шул ук вакытта инглиз теле укытам. Нишләп мин үземнең тормыш хикәямне сөйлим? Мин күптеллеккә бик җитди рәвештә күчтем. Менә шул аспирантурага кергәч, миңа менә шул билингвизм, күптелек сораулары кызыксынган иде һәм минем диссертациям булды башлангыч мәктәп укытучыларының телгә карата мөнәсәбәтләре. Инглиз теле, рус теле һәм татар телләренә карата мөнәсәбәте. Һәм мин шундый бер бик гади нәтиҗәгә килдем. Гомерем буенча мин бөтен телләрне айрым индивидуаль рәвештә өйрәндем. Минем башта татар теленә айрым басым иде, аннан соң рус теленә университетта укыганда испан теле һәм иң күп вакытымны мин сарыф иткән инглиз теленә өйрәндем. Телләр алар бик бәйле.
һәм телләр өйрәнү, алар бик бәйле рәвештә булырга тиеш. Һәм без бу сорауга минем презентациямда әле кире кайтарбыз. Менә бу тормыш хикаям белән мин сезгә тәкъдим итәм. Сез үзегезнең тормыш хикаягезне уйлап карагыз һәм анализ ясагыз. Сез кайсы телне кайда өйрәндегез, кайсы контекстларда кайда кулланасыз һәм аның сезнең сөйләм теленә һәм белүегезгә нинди йогынтысы бар. Бу беренче сорау сезгә. Минем презентациямда бар ике тезис бар, ике лозунг, сезнең популярлык терминологияны куллансак, һәм берничә комментарийлар. Иң беренче бик гади һәм бик җиңел тезис. Әгәр карасак, кергән мәгълүмат күләме ул күп теллек нигезе. Нишләп шулай? Әгәр без бары тик бер телдә генә сөйләшәбез икән, мәсәлән, нинди телне алыйк? Нинди илне алыйк? Мәсәлән, теләсә нинди Испания илен алыйк, анда испан халкы яши, испан телендә яши, аларда телдә кергән күләм бернинди йогынты ясамый. Әгәр без сөйләшәбез күп теллек турында, шул ук вакытта категория input, яисә кергән күләм бик зур әһәмияткә ия. Һәм уйлап карагыз. Һәр телдә кергән мәгълүмат, бу ишеткән мәгълүмат сөйләм теле. Без бер-беребез белән аралашабыз, тыңлыйбыз актив рәвештә телне ишетәбез. Яисә пассив, урам буенча барабыз, кешеләр сөйләшә, татар телендә, рус телендә, без аны барыбер аңламыйча да, безнең баш мие ул информация, ул мәгълүматны ничектер үзләштерә, әйме? Укыган мәгълүмат шулай ук. Менә мин китап укыйммы, гәҗит укыйммы, яисә урам буйлап барганда элмә такталары булсынмы, реклама булсынмы, барыбер әгәр яңадан активмы, пассив рәвештәме, без тел өйрәнәбез. Без аны күрәбез, без аны ишетәбез. Әйме? Шул ук вакытта бу мәгълүмат, телдән чыккан мәгълүматка бәйле, көндәлек рәвештә без нинди нәрсә укыйбыз, нәрсә күрәбез, нәрсә язабыз, профессиональ рәвештәме, эшебездәме ул, бер-беребез белән аралашкандамы ул, әйме? Һәм менә бу үзенчә бер круговорот ясый, әйме? Һәм мин гади мисал өчен үземнең тормышымны, көндәлек тормышыма анализ ясарга булдым. Димәк, һәр даим, һәр көн мин якынча татар телендә 10% сөйләшәм. Бу гомумән минем гаиләмдә. Әни белән, әти белән. Абыем белән дә кызганычка каршы, күбрәк ул рус телендә укып, рус мөхитендә аралашып, күбрәк русчага күчәргә тырыша. Мин аның белән көрәшсәм дә, нәтиҗәсен тормыш закончылыгы шул иде, әйме? Рус теле 65%, минем эшем телләр белән бәйле булгач, делегацияләр килә, безнең инглизчә сөйләшкән коллегалар бар. Инглиз теле 10% һәм испан теле 5%, чөнки безнең испан телендә сөйләшкән студентлар бар. Мин теләсә ничек алар белән испанча сөйләшергә мөмкинчелек эзлим. Ләкин телдә кергән мәгълүмат ул 10%, әйме? Һәм телдән чыккан мәгълүмат якынча алар бер-беренә бик зур йогынты ясый һәм бер-беренә бик бәйле. Нишләп миңа хәзер татар телендә сөйләшергә, академик сүзләр табып, сезнең белән аралашырга, презентация бирергә бик авыр. Чөнки минем бөтен сөйләм телем 10%, ул бары тик гади әни-әти теле. Көнкүреш теле. Көнкүреш теле. Һәм нәрсә мин эшләргә тырышам? Мин радио тыңларга тырышам, гыйлемдә мәкаләләр укырга тырышам. Ләкин кызганычка каршы, безнең мөхиттә, эшебездә һәм башка сфераларда, контекстларда менә бу телләрне күбрәк ишетү, күбрәк уку бик әз. Һәм менә бу минем беренче тезис, һәм мин менә шул тезис турында сезгә уйланырга тәкъдим итәм. Димәк, берничә тел булган мөхиттә һәр телдә кергән мәгълүматның күләме иң мөһим. Икенче тезис, ул бераз катлаулырак, мин аның нечкәлекләренә кереп тормыйм. Телләр өйрәнү антологиясе бар, анда ничек булар бер-берсенә бәйле, телне оныту, үземдә фотолар да таптым, гафу итәрсез. Ләкин ике иң мөһим параметрны билгеләргә кирәк монда. Телләрне өйрәнү вакыты, ул бала чактан, менә мин тугач та ике телдә өйрәнеп, татар һәм рус телендә, күбрәк татар телендә сөйләшеп өйрәнеп үскән бала. Һәм икенчесе ул телләр саны, бер яисә күбрәк телләрне өйрәнү. Менә бу ике параметр, алар бер-берсенә бәйле. Бар балалар ике телне бала чактан өйрәнгән, яисә бар балалар чит илгә күчеп
ике телне 18, 15, 30, 40, 50 яшьтә өйрәнгәннәр. Һәм аларның тел өйрәнү мөмкинчелекләре, хәтерләре, һәм аларның телгә карата карашлары һәм башкалар бик төрле формада үсәчәк һәм узачак. Һәм менә буларны искә алырга кирәк, онытмаска. Ярыймы? Һәм бу икенче тезис. Бу икенче тезистан соң мин уйлап карадым. Менә без барыбыз да фикерләвемчә беләбез күп теллекнең әһәмиятен. Барыбыз да беләбез билингвальлекнең төрле файдасын. Ләкин кызганычка каршы күбебез үземне алып, әйме 4 телне белсәм дә, мин 4 телне камил рәвештә бөтен сфераларда да беләм дип әйтә алмыйм. Һәм уйлап карадым, нишләп бу шулай микән? Һәм менә шундый тормыш закончалыкларын язарга булдым. Иң беренчесе, без бала чактан телләрне өйрәнми калабыз. Һәм бары тик үсә төшкәч кенә икенче һәм башка телләрне актив рәвештә аларны өйрәнергә кирәклегенә төшенәбез. Үкенәбез бала чактан телләрне өйрәнмәгәнгә. Һәм чит телдә сөйләшкән мөхиткә барырга яисә балаларыбызны җибәрергә тырышабыз. Һәм бик аңлы рәвештә телләрне өйрәнергә керешәбез. Нишләп? Мин әле дә сөйләшәм коллегаларым белән, алар урыс кешеләре, ләкин инглиз теле укучылар. Һәм мин сорыйм, балагыз бар. Балагызга бала чактан ук рус телен, татар телен, инглиз телен өйрәтегез. Сез бит беләсез бу телләрне. Һәм алар миңа бу тезисларның берсен әйтәләр. Балаларга кирәк түгел, алар бары тик рус телен генә башка өйрәнсеннәр, үсеп җиткәч, аларның файдасын гына күреп, аларның кимлеген табып, шуннан соң өйрәнәләр. Ләкин безгә барыбызга мәгълүм, бала чакта өйрәнергә күпкә җиңелрәк, аның файдасы күбрәк һәм аның нәтиҗәләре күпкә югарырак булачак. Әйме, менә шуңа күрә, ләкин бу күпкә авыррак дип әйткәнемчә, иң җиңел һәм теллек мөхитендә яшәгән кешеләр өчен һәм иң кулай усул ул телләрне тугачта өйрәнү. Кайсы вакыт безгә әйтәләр, менә мин баламны Англиягә җибәрәм инглиз телен өйрәтергә дип. Чөнки менә анда мөхит, анда башка телдә сөйләшергә мөмкинчелекләр юк, әйдәгез җибәрәбез. Шул ук вакытта мин үземнең коллегаларыма әйтәм, менә сезгә Татарстанда идеаль мөхит. Әгәр өйрәнергә файдалы. Нокта, аксиома. Теләсә нинди татар теле булсынмы ул, Австралия теле булсынмы, Австралия аборигеннәре теле булсынмы, теләсә нинди чит телне өйрәнергә файдалы. Әгәр без моңа риза икән, димәк, һәм мөхит файдалы икән, димәк, менә Татарстанда идеаль мөхит. Татарлар бар, мөмкинчелек сөйләшергә, ишетергә бу телне бар. Менә мөхит бар. Әйдәгез өйрәнек телләрне. Ләкин кызганычка каршы без моны кулланмыйбыз һәм моңа карата мөхитнең бу килеп чыга двойной стандарт, икеле стандарт, әйме? Үзебез бер яктан чит илгә җибәрәбез мөхиткә, димәк, безнең балаларны шул мөхиттә яшәп телне үссеннәр дип Англиядә, Великобританиядә, ләкин шул вакытта Татарстанда булган, безнең районнарда булган мөхитне кулланмыйбыз. Нишләп? Стереотиплар. Тагын бер авырлык безнең телләрне өйрәнергә һәм күп теллекне үстерергә. Бик күп кешеләр әйткәнемчә, телләрне өйрәнүне баланың физиологик яктан артка калуына бәйле дип уйлыйлар. Менә минем балам буталап бетәчәк, ул бары тик бер телне генә өйрәнсен, нәрсәгә кирәк аңа башка телләр. Индивидуаль билингвизмны хуплау, ләкин социаль билингвизмга каршы чыгу. Берничә мәктәпләргә мин җөрдем, укытучыларның һәм директорларның телгә карата карашларын өйрәнергә дип. Һәм шундый кызык хәл килеп чыга. Хәтта ки кызганычка каршы кайбер татар мәктәпләрендә миңа директорлар әйтәләр, беләсезме, мәктәпнең бурычы телләр өйрәнү түгел, телләрне, татар телен әти-әни өйләрендә өйрәтсен, алар гаиләләрендә сөйләшсеннәр. Ә бездә мәктәптә без бары тик белем бирәбез, без телгә өйрәтмибез. Яңадан алар уйлыйлар, шул телләрне өйрәнү ул бары тик индивидуаль әйбер генә. Син үзеңнең өеңдә, үзеңнең почмагыңда рәхәтләнеп татарча, башка телләрдә сөйләш өйрәт, ләкин аңламыйлар. Тел ул бит, без бит социаль кешеләр һәм телне өйрәнмәсәң, аны кулланмасаң, әгәр мөхит булмаса, аны барлап тормасаң, ул югала, кызганычка каршы аны җитди рәвештә белеп торырга байтак авыр. Икенче бер стереотип, күп теллек милләтне һәм бу очракта нацияне юкка чыгаралар дип. Бу бик узак вакытта совет чорында булган стереотип. Советлар заманында китапларда да язылган инде ул совет милләтен булдырыр өчен һәм аны ныгытыр өчен
бар кеше дә бары тик бер телдә генә сөйләшергә тиеш. Чөнки әгәр алар сөйләшмәсәләр, алар бер-берсенә аңлашмаячаклар, бер-берсенә нәфрәт хисләре туачак һәм башкалар. Чынбарлыкта бу яңадан бер уйлап табылган идеологик бер стереотип. Чөнки дөньяда бик күп мисаллар бар, берничә милләт, берничә телдә сөйләшкән халыклар бик дус, бик матур рәвештә бергә яшиләр. Канаданы алсакмы, Европа илләрен алсакмы, безгә килә, мәсәлән, әле дә бездә бер профессор бар, аспирант Германиядә, үзе француз кешесе, үзе Германиядә эшли, рәхәтләнеп французча да сөйләшә, немецча да сөйләшә, испан телен дә белә, башка телләрне дә белә, килеп безгә әле әкренләп рус телен, татар телен сүзләрен дә бер-ике сүз өйрәнеп ала. Алар өчен бу гадәти хәл, әйме? Һәм алар өчен милләтне берничә тарката торган бу бернинди дә признак түгел. Һәм бу барлык стереотипларга инде хәзер бу вакытта галимнәр бик күп каршы чыгып мәкаләләр язганнар, телләрне өйрәнү баланың физиологиясына каршы артка калуына китерә дигән тезиска каршы бик күп мәкаләләр чыкты. Баланың баш яшьтән үк телләрне өйрәнсә, аларның баш мие яхшырак эшли. Димәк, аларның хәтере яхшырак була. Алар directions, ничек була? Юнәлешләрне, мәсәлән, әгәр бирәсең аңа бер список юнәлешләр, алар ул юнәлешләрне күбрәк һәм узаграк истә тота. Алар берничә телне белгәч, аларга төрле биремнәр бирәсең, алар мәсәлән, сары төс, ләкин аны язасың кызыл дип. Зәңгәр, аны язасың кара дип. Алар буташтыргач та, алар содержаниесен, мәгънәсен хәтердә калдыралар, терминнарны буташтырсалар да, алар барыбер содержаниесенә әһәмият бирә, чөнки аларның формаль сүзләргә түгел, аның мәгънәсенә кала хәтерләре. Менә шуңа күрә күптеллекне өйрәнү аның бик күп файдалары. Бу балаларга килгәндә, олыларга килгәндә, Канадада, бигрәк тә Онтарио, Торонто шәһәрендә булган Онтарио институтында бик кызыклы бер галимә бар. Ул нейрофизиологик яктан билингвизмның, күптеллекнең файдаларын өйрәнә. Һәм аның тикшерүләре буенча Альцгеймер һәм Паркинсон авырулары белән булган пациентлар, әгәр алар күптеллек икән, аларның бу авыруларны барлыкка килү мөмкинчелеге күпкә кими. Кешеләрдә фикерләр бик күп, ләкин алар сезне үпкәләтмим диеп, белмичә сораулар бирмәскә мөмкин. Курыкмагыз, авыр сораулар бирергә мөмкинчелек бирегез. Һәм менә шундый дискуссияларга кереп аралашыгыз, һәм аларга менә бу стереотипларны онытырга, үзгәртергә булышыгыз дигән киңәш бирәсем килә. Тагын бар төрле башка киртәләр телләрне өйрәнүгә карата, һәм бу инде күбрәк минем диссертация эшемә бәйле, бу туган телгә карата тискәре караш. Кызганычка каршы, безнең милләт кешеләре арасында да бар байтак кешеләр татар теленә тискәре караган. Һәм фәнни эзләнүләр нигезендә күрсәтелә ки, аларның карашлары, тискәре карашлары телне өйрәнүгә карата башка кешеләрнең карашларына тагын да көчлерәк йогынты ясый. Мәсәлән, мин бер мәктәпкә бардым, ул инглиз телен өйрәнә торган мәктәп. Конфиденциальлек белән укылам, мин аларның исемнәрен әйтмим инде. Татар теле укытучысы, татар телен чип-чиста беләм, ләкин татар теленә шундый тискәре караш ки, башка укытучылар белән интервью алгач, берничә укытучы миңа әйтте, татар кешесе үз телен яратмагач, татар кешесе үз теленең кирәклеген аңламагач, безгә нәрсәгә сез аларны, ул татар телен, татар әдәбиятын көчле рәвештә мәктәпләрдә бирәсез, нәрсәгә сез аны алга сөрәсез дигән сүзләр бик күп булды. Кызганычка каршы бу бар, һәм менә бу тискәре карашларны яңадан аның тамырларын өйрәнергә кирәк, аның үзгәртергә кирәк. Бер кызыклы китап язып чыгарды Оксфорд нәшриятында,
Британия утраулары янында Гернесия дигән француз утраулар бар, кечкенә генә. Анда да халык шул утрауда гына өйрәнгән телдә сөйләшә. Кызганычка каршы, ул да тел юкка чыгып бара. Һәм ул галимә тикшерүләре буенча телне саклап калу өчен телне белү дәрәҗәсе түгел, телгә караш иң мөһим дип килгән. Китап язды, ул бик зур 10 еллап анализ ясады, ул статистикада җыйды, интервьюлар да алды, телдә сөйләшкән, сөйләшмәгән кешеләр белән дә аралашты һәм бик шундый кызык нәтиҗәгә килде. Син телне беләсеңме, ләкин белмисеңме? Ул мөһим, ләкин иң мөһиме синең телгә карата карашың. Әгәр син аны белмисең икән, ләкин телгә карата карашың синең бик кулай, бик яхшы, син аны барыбер әкренләп, аны сүзгә сүз җөмлә әкренләп төзеп өйрәнәсең һәм аны хуплап кеше арасында шундый бик позитив караш тудырасың. Һәм бу бик мөһим. Шул ук вакытта мин бик диссертациям нәтиҗәсендә берничә бик кызыклы нәтиҗәгә килдем. Урыс мәктәпләрендә директорлары билингваль булган, күп теллекнең файдасын булган директорлар татар теленә дә, инглиз теленә дә, башка телне өйрәнүгә дә мөмкинчелекләр тудыра. Урыс булса да, татар теленә иң яктышулар табып, мөмкинчелекләр табып, татар нәшриятләре табып, әнә шуннан тора балаларның татар теленә карата мөнәсәбәтләре, татар телен яратуы һәм башкалар. Бу бик мөһим фактор. Икенче киртә туган телдә белем алу мөмкинлекләре булмау, без буны әйтеп үттек инде. Мәдәни һәм башка чаралары башка телдә уздырылу мине кызганычка каршы бераз борчый. Безнең Сабантуй һәм башка бәлки чаралар әкренләп урыс теленә күчә, урыслаша дип әйтергә була. Гаиләдә туган телне бары тик уллар белү, туган теленең язма формасы булмау, монысы инде безгә караш түгел. Аудио һәм видео чыгынакларның санаулы булуы, туган теленең көндәлек тормышта кулланылмавы. Ләкин кызганычка каршы, минем шәхси фикерләрем буенча, телне саклап калуга иң мөһим бер нәрсә бар. Ул минемчә бәйле менә бу тезиска. Туган теленең кеше өчен, аның шәхес буларак формалашу өчен һәм дөньяга карашы өчен, тарихын белүе һәм киләчәге өчен иң төп тамыры икәнлеген сизенә. Гади генә әйткәндә, менә миңа күпме мин Америкада укысам да, күпме миңа Америкада калырга мөмкинчелекләр бирмәсәләр дә, мин күпме мине син Америка кызы дип эндәшмәсәләр дә, Россия, россиянка, русская дип эндәшмәсәләр дә, мин һаман саен үземне юк, мин татар кызы, мин Россия гражданы, мин бәлки дөнья кешесе, ләкин иң беренче чиратта мин татар кызы, мин татар кешесе дип. Һәм менә шул бик гади тезисны аңлау, ул бик мөһим. Һәм миңа калса, татар телен саклап калу өчен, менә һәр кешегә менә бу тезисны чын күңелдән аңлап һәм алга сөрү бик мөһим. Һәм бу ишетеп беләсездер инде, бу фикерне туган телен белмәгән кеше күпме телләр белсә дә, кешеләр арасында хөрмәт яулый алмаячак. Яисә син кешегә чит телдә мөрәҗәгать итәсең икән, син аның аңы белән эшлисең. Әгәр син кешенең туган телендә сөйләшәсең икән, син аның йөрәгенә ирешә аласың дигән. Бу фикерләр бик якын. Һәм презентациямне инде минем бетерәсе килә тел өйрәнүчеләргә киңәшләр белән. Иң беренче киңәш ул берничә телне өйрәнгәндә, һәр телдә кергән мәгълүмат күләмен исәпләп, аңлы рәвештә аз күләмле тел сфераларын үстерү. Мин үзем мисалында әйттем инде, мәсәлән, минем татар телен бары тик 10% гына кулланырга, ишетергә мөмкинчелеге булгач, димәк, миңа аны үстерергә кирәк. Әгәр минем камил рәвештә татар телен, испан телен һәм инглиз телен беләсем килә икән, димәк, миңа аларның процент яктан куллануымны, ишетүемне 25-20% ясарга кирәк. Алай булмаса, мин әкренләп татар телендә, инглиз телендә, испан телендә югалтачакмын. Яисә минем белем дәрәҗәсе, сөйләм дәрәҗәсе күпкә төшәчәк. Һәм миңа аны алып барырга да байтак авыррак булачак. Хаталардан курыкмау. Шундый чын күңелдән әйтәм. Менә әле генә дә презентациягә әзерләнгәндә
Мен инглизче генә сөйләсәм иде, шундый күпкә җиңелрәк булыр иде миңа. Презентациямда татар телендә булса, чөнки мин шулкадәр күп презентацияләр ясап, инглиз телендә сөйләшеп өйрәнгән ки, татар телендә авыр. Ләкин менә бу ничек дип әйтим, куркуны, бу нәрсә ничек дип әйтим инде. Ул әле бәлки бәйле безләсезме, безнең перфекционизмнан. Ул телләргә килгәндә, ул бәлки методик яктан инде формулашкан безнең телләр укыту методикасында. Безне бала чакта мин үземне хәтерлим, инглиз телен гарәп телен өйрәткәндә бер җөмлә әйтәбез, анда эш хата ясыйбыз икән, һәр хатадан соң безне төзәтәләр. Демәк, төзәткәннән шул контекстта безне өйрәтәләр. Бәлки теге аңгы рәвештә түгел укытучылар, бәлки укытучылар чынлап та телләр безнең телне әйбәт өйрәтергә ди. Ләкин бездә шундый курку хисе туа. Без хәзер теләсәң идене җөмләне әйтсәк, ул идеаль булырга тиеш дип уйлыйбыз. Ләкин телдә алай булырга мөмкин түгел. Менә телне шулай хаталар ясап, презентацияләр ясап, язып, булсын хаталар. Рус телендә дә язган кешеләрнең хаталары бар, инглиз телендә дә интернетта тулы күпме сайтлар бар, ләкин алар язалар. Язу белән алар үзләренең навыкларын, үзләренең күнекмәләрен яхшырталар. Менә шулай сезнең белән бергә мин әнә берничә сүзләр дә өйрәнеп һәм минем өчен педагог буларак, укытучы буларак һәм мөгаллимә буларак иң кызганыч һәм иң кызыклы фикер ул менә бу. Мәктәптә билингваль яки чынлап та ике яшә берничә телдә барлык фәннәрне өйрәтү һәм өйрәнү. Бу бик мөһим. Чөнки бары тик безнең мәктәпләрдә яисә татарча, яисә урысча, яисә кайбер мәктәпләрдә кайбер дәресләрне инглизчә бетергә тырышалар. Америкада, башка илләрдә дә шулай ук. Алар айрым бу телләрне нитергә айрып куярга телиләр, ләкин безнең башыбызда алай түгел бит. Без уйлыйбыз, бәлки кайбер әйберләрне бер телдә, кайбер әйберләрне икенче телдә. Һәм шуңа күрә телләрне, фәннәрне өйрәткәндә бөтенесе параллель рәвештә булырга тиеш. Мәсәлән, син теманы аңлатасың бер телдә, лексиканы бирәсең. Шул ук вакытта кабатларга кушасың, шул ук материалны башка телдә. Син шул дәресләрдә аңлата аласың. Мәсәлән, татар теле, рус теле икән, бик күп охшаш сүзләр бар. Әгәр гарәп теленнән кергән сүзләр бар, аларны аңлата аласың. Әгәр балалар инглиз телен белә икән, аларга ны, һәм башка звук, башка авазларның рәхмәт, башка авазларның охшашлыгын өйрәтә аласың. Минем Америка дусларым әйтә, аларга кайбер авазларны әйтергә татарча күпкә җиңелрәк, чөнки ул авазлар алар телендә бар. Менә бу охшашлыкларны табып, аларны бергә параллель рәвештә өйрәтү, бу минемчә безнең педагогика өчен бик зур алга барыш булыр иде. Әлеге вакытта бик аз шундый материаллар. Минем белүемчә, безнең мәктәпләрдә, Россиядә гомумән шундый ике телдә алып барылган дәресләр, укытучылар, дәресләр, методикалар кызганычка каршы юк. Америкада, Канадада һәм башка илләрдә инде шундый методикалар барлыкка килә, алар атала dual language programs, bilingual programs. Аларда инде укытучылар махсус белем алып, махсус китаплар әзерләп, махсус методикалар өйрәнеп, менә шул яңарышларны кертәләр һәм балаларның белем дәрәҗәсе ахырдан күпкә югарырак. Минем инде омтылышым, өметем әкренләп бу темага күчеп, аны алга сөрү. Иреннәү нуансы инде ялкаулык белән көрәшү актуаль, чынлап әйткәндә актуаль, ләкин телебезне саклап калу өчен бу бик мөһим. Нәрсә дип әйтәсем килә? Менә иң мөһиме туган телне ярату, аның мәдәниятен, тарихын, әдәбиятын өйрәнү, аның байлыгына чыннан гашыйк булу. Менә Резидә апаның презентациясе бик кызыклы булды. Шул яктан да бары тик чынлап та телен белән горурланган гына кеше, теленең нинди бай, мәдәни яктан, тарихи яктан, илаһи яктан бай булуны күбрәк өйрәнәсең син аны. Шул кадәр авыз тутырып, рәхәтләнеп, горурланып син аның турында сөйләшә аласың. Үз милләт кешеләр арасында, чит милләт кешеләр арасында. Һәм ул үз-үзеңә ышаныч
self-confidence, self-awareness, özüne aşanış degene bir kubaya hem sen şunlap da dilini öğrenirge kişilep bir minide intuitif tugul interior, nemliliklerini budala bitti. Öz içinden kilgen motivasiya bulganda gana sen ana şulay saklap kalasın. Hem şuna göre benim prezentasyamda bizim en yaratkan şahırımız, en yaratkan sözler bilen bitirəsim kile. İtuğan tili matur tilin, etkemen kemnin tilin, dünyada küp nerse bildim, sen tuğan dil arkalı. Barıtı bizim tilimiz aşağına biz büyük nerselerge erişebiliriz ama umutulurga gerek, anı hemen sen üstürüp dururga gerek. Hem anı bilen kurbanlığa gerek.